Эфирда Апас хәбәрләре. Студияда Гөлнара Сыңгатуллина. Хәерле кич, исәнмесез? Без сезне районда узучы иң соңгы яңалыклар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Чыгарылышыбызның төп темалары. Түбән Новгород шәһәрендә Сабантуй, Татарстан Республикасын Апас муниципаль районы тәкъдим итте. Районда урып җыю эшләре тулы киченә бара. Шагабиев крестьян фермер хуҗалыгыннан безнең махсус репортаж. Район үзәгенең юллары төзекләнә. Аларга асфальт юл түшәлә. Түбән Новгород шәһәренең 1 май паркында татар халык бәйрәме Сабантуй тантаналы төстә узды. Бәйрәм Россия халыклары бердәмлеге елына багышланды. Сабантуйны оештыруда Түбән Новгород өлкәсе Татар төбәк милли мәдәни автономиясе, шәһәр администрациясе, шулай ук Татарстан Республикасы Апас муниципаль районы зур өлеш кертте. Hürmetli konaklarımız, bizden sizge mul şekşek, Sabantuylar kutlu bulsun, matur bulsun kileşek. Түбән Новгород шәһәренең 1 май паркына Сабантуйны Апастан рәсми делегация килде. Апаслар Сабантуйга килгән һәр кунакны җырлары, дәртле биюләре белән сәламләде. Апас муниципаль район башлыгы урынбасары Ленар Хантимиров, Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнехановның милли бәйрәм Сабантуй котлавын ирештерде. Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр, сезне Татарстан Республикасының Түбән Новгород шәһәрендә сәламлыйбыз. Разрешите мне зачитать обращение раиса Республики Татарстан Рөстәм Нургаевича Миңнеханова. Кадерле дуслар, хөрмәтле ватандашлар, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы Хөкүмәте исеменнән һәм шәхсән үзем сезне татар халкының милли бәйрәме Сабантуй уңаена ихлас котлыйм. Тормыш шәмен югалтмыйча, шөкер итеп яшәү, өлкәннәрне хөрмәт итү, гаилә иминлеген саклау, дуслык татулыкның кадерен белеп, ватанны ярату кебек мәңгелек рухи кыйммәтләр буыннан-буынга тапшырылып килә. Ватандашларыбыз махсус хәрби операция барышында уртак идеалларны яклап, кыюлык һәм батырлык күрсәткән бүгенге көннәрдә әлеге бәйрәмнең әһәмияте аеруча зур. Ул безгә халыкның кеше бердәмлектә, традициягә турылыкта һәм әхлакый маяклардан тайпылмауда икәнен искәртә. Сабантуй мәйданы күңелле очрашулардан, кардәшлек тойгысыннан гөрләп торсын, яңа хезмәт казанышларына ирешүгә дәрт дәрман бирсен. Чын күңелдән сезгә нык сәламәтлек, бәхет, иминлек һәм муллык телим. Дорогие друзья, уважаемые соотечественники, от имени Государственного совета, правительства Республики Татарстан, всех татарстанцев и от себя лично сердечно поздравляю вас с татарским народным праздником Сабантуй. Из поколения в поколение передаются непрекаемые человеческие ценности, жить с благодарностью Всевышнему, почитать старших, беречь семейное благополучие, ценить дружбу и взаимопомощь, быть патриотом своего Отечества. Сегодня, когда наши соотечественники проявляют стойкость и мужество, защищая общие идеалы в ходе специальной военной операции, праздник приобретает особое значение. Он напоминает нам о том, что истинная сила народа в его единстве, верности традициям, нравственным ориентирам. Пусть праздничные Майданы Сабантуи станут местом радостных встреч, будут проникнуты духом сплочения и подарят вдохновение для новых трудовых свершений. От всей души желаем вам крепкого здоровья, семейного счастья и процветания. Раис Республики Татарстан Рөстәм Нургаевич Миңнеханов. Бәйрәмне ачу тантанасында Түбән Новгород өлкәсе эчке төбәк һәм муниципаль сәясәт министры урынбасары Тимур Белинский, Түбән Новгород шәһәре Канавин районы администрациясе башлыгының 1 урынбасары Александр Вавненко катнашты. Княгининский, Сергачский. У нас по всей Нижегородской области есть татарские села, больше в 7 округах, районах Нижегородской области. А также татары у нас и из Москвы приезжают, и из Казани, из Республики Татарстан. Это просто одна большая семья. Это большая народность, она вторая в нашей Нижегородской области, и она всегда была здесь
И это традиционное место проживания и татар, и русских. С удовольствием познакомились с Табасовским районом, с традициями, с прекрасной экспозицией, представленной на этом празднике. От всей души поздравляю с замечательным праздником Сабантуй, крепкого здоровья, всем семьям, благополучия, тепла, любви, в домах, в семьях, укрепления традиций. И, несомненно, такие праздники объединяют все народы России. Сегодня праздник Сабантуй. И Канавинский район, как самый межконфессиональный район, конечно же, в центре этого события. Парк 1 мая встречает сегодня колоссальное количество и татар, и русских, и чуваш. Дело в том, что для нас праздник Сабантуй для всех уже стал своим родным. И мы, конечно, все очень любим хворост, чак-чак, перемеши, яблочный пирог. Восхищаемся, конечно, талантами татар, женщин, которые плетут паласы, делают прекрасные кожаные изделия. В общем, праздник замечательный. Аббасский район. Я хочу сказать вам огромное спасибо за то удовольствие, которое получила, когда пила ваш чай. Великолепный, замечательный, с мятой, очень такой густой и в то же время очень нежный. Хворост ваш прекрасен и великолепен. А какие вы рукодельницы! Дай вам Бог! Пусть Аллах будет с вами и с праздником, с Сабантуем. Вот эти праздники мы проводим под эгидой Ракотно, это региональное отделение татар по Нижегородской области. Наверное, всем нижегородцам нравится. Проводим этой организации 25 лет на Нижегородской земле. Так что милости просим всех, приходите, радуйся. Этот праздник называется праздник плуга. Это праздник труда и радости. Сабан туенда халыклар бердәмлеген һәм дуслыгын, татар халкының гырыф-гадәтләрен, милли киемнәрен, ризыкларын чагылдырган күргәзмәләр урын алды. Апаслар үзләренең осталыкларын да күрсәтте. Татар милләтенә, райондашларга хас булган шигырьләр, кул эшләрен тәкъдим итте. Biz bugün Nijgar өлкәләренә килдек, үзебезнең Апас районынан. Менә рус халык әйберләрен инде шулай без представлять итәргә килдек. Алмалар алып килдек, үзебезнең кичкенә генә выставкабыз белән. Үзебез шулай матур итеп киенеп, шулай итеп бик күп теләкләр теләп матур итеп бәйрәмнәрне уздырып кайтырга ясын безгә. Меня зовут Эльвира, мы с Апасовского района, представляем русское подворье. Лавка у нас русская, народная. У нас есть станок ткацкий, есть матрешки, есть вышивка, есть погремушка вот такая вот детская. И также у нас есть жвачка, сагас. Она делается из смолы сосновых деревьев. Она варится. Вот в детстве у многих именно вот такая жвачка и была. Үзем белән шикән әйберләр алып килдек, сөлгеләр, кулъяулыклар алып килдек. Мәдәният йортыбызда стакулар түгәрәк эшләп йөри, апаларыбыз. Аяпкычлар шигәләр, сөлгеләр шигәләр, кулъяулыклар шигәләр. Мин шуларны бүген күгәрмә иттереп монда алып килдем. Сабантуйлар күңелле, матур, җырлыйлар да, бейләр дә. Мы приехали с Апасского района Республики Татарстан, деревни Табар-Чирки. Представляем чувашскую культуру. Чуваши славились своим трудолюбием, славятся. Поэтому в свободное время у них руки не остаются свободными. Девушки всегда плетут, вышивают, также могут вязать. У нас вот такие вот красивые изделия делаются, одеяла с лоскутного шитья. Все это из натуральной шерсти. Менә бүген без Нижний Новгородта Сабантуйда, Аллага шөкер, Сабантуйлар гөрләп бара. Менә бүген монда килгәчтеңне иртәнге сәгать 9-да 6 литр сөттән 2 чиләккә 3 литрдан бүлек кыймак тугалап куйдым. Эй, тәмле итеп ашы инде халык. Гомердә кыймак күрмәгән диярсең. Пешереп өлгертеп булмый Гөлнара җаным. Тәмле булсын. Апасыларның ишек алдыннан халык изелмәде. Һәркем яратып күзәтте, истәлеккә фотога төште. Мы приехали из Сормовского района, мы сами из Татарстана, мы живем 10 лет уже здесь.
А нам очень нравится сегодня организация праздника. И вообще вот организовали для нас блины, там все что угодно в татарском стиле. Благодарю. Это очень приятно. Апасының мәдәният хезмәткәрләре үз эшчәннәре зур сәхнәдә моңлы җырлары, дәртле биюләре белән чыгыш ясап, бәйрәмгә яместәде. Уен мәйданчыклары да эшләде. Халык уеннарында җитезлекне, зирәклекне сынап карау мөмкин иде. Сегодня в рамках праздника Нижегородского областного Сабантуя проходят традиционные состязания по национальной борьбе крэш. Участие принимает вся область наша Нижегородская, от Сергача до Дзержинска. Также очень хорошие борцы из самого Нижнего Новгорода принимают участие. Мы, в свою очередь, оказываем большое содействие в организации данного спортивного мероприятия силами отдела по делам молодежи и спорта, силами работников спортивной школы, соответственно. Здесь работаем и организуем как раз-таки честное проведение национального нашего вида спорта, как борьба крэш. В свою очередь хочется еще и отметить то, что мы сюда приехали не с пустыми руками. Благодаря поддержке главы нашего района Айрата Габухах-Зиганшина были приобретены хорошие подарки для наших победителей, призеров, борцов. Кроме всего прочего, абсолютный победитель нашего Нижегородского Сабантуя получит еще и традиционного приза, приз барана. Соревнования проходят довольно-таки ярко, уровень соревнований с каждым годом растет. 3 года мы уже занимаемся проведением этого соревнования в рамках этого праздника Нижегородского Сабантуя. И важно отметить, что национальная борьба крэш в этой области развивается динамично. Это очень отрадно, что наши славные спортивные традиции, славные традиции нашей борьбы развиваются в таких регионах, как и Нижегородская область. Сабантуйның език кошы булган крэш мәйданы көчле егетләрне җыйды. Һәр үлчәү авырлыгы буенча җиңүчеләргә район башлыгы исеменнән соллы бүләкләр тапшырылды. Баш батыр исә махсус бүләккә, тәкәгә ия булды. Дәвамында дәвам иткән бәйрәм Түбән Новгородта яшәүче төрле милләт вәкилләрен үзенә җыйды. Якташларны, милләттәшләрне очраштырды, күрештерде. Күңелле сәяхәт бәйрәме оештырган апаслар күңелендә дә онытылмаслык тәэсирләр калдырды. Шагабиев крестьян фермер хуҗалыгында урып җыю эшләре бара. Бирдә 1850 гектарда чәчү җирләре бар. 1454 гектарда бертеклеләр, 335 гектар мәйданда көнбагыш һәм күп еллык үләннәр чәчелгән. Кырлар муллыгы, байлыгы, тигезлеге, чисталыгы белән сакландыра. Хезмәткәрләр эшне Морзалар авылы янәшәсендәге 160 гектарлы көзге бодай кырында дәвам итә. Кыр алтынга манылган, башаклар тук, басу тулы техника. Бар да үз эшендә. Уракка 27 июльдә чыктык. Скипетр сортлы бодай үстердек. Әлеге кызгы бодай кырыннан уртача 1 гектарга 50 центнер икмәк чыга. Морзалар һәм Урта Биябаш авылларында кызгы бодай чәчелгән. Аннан арпаны урып җыю эшенә керешәбез, ди Шагабиев хуҗалыгы җитәкчесе Илнар Шагабиев. Хуҗалыкта 16 кеше эшли. Механизаторлар язын чәчүдә, кызын урып җыю эшендә. 5 комбайнчы иртәдән кичкә кадәр икмәк язмышы өчен көрәшә. Быел кырга өстәмә 2 яңа комбайн чыккан. Эш оешкан төстә бара. Урып җыюны 14 көн эчендә тәмамлау максаты белән эшлиләр. Хезмәткәрләр көнгә 3 тапкыр кайнар аш белән тәэмин ителә. Каратунда яшәүче Мәзгуд Фәйзуллин быел да комбайн штурвалы артына утырган. Бирдә иң тәҗрибәле механизаторларның берсе ул. 45 ел буе техника арасында кайный. Шагабиев организациясында 6-мы, 7-ми жылмысың енді. Пенсияда енді мен 66 yaşта. Әйткәч, эшлисең енді эшлисең. Идея ятып булмый, идея эшләп бетерсең, җибәрәсең. Самода авылда колхозда да эшләдем. Свеклобазда да эшләдем. Нәрсәдә, сельхоз химиядә дә. Шул инде. Комбайн не хәлсен комбайн. Комбайн әйбәт. Туңдырса, пешен жиберәсең, кыздырса кондиционері бар. Вакытында ашаталы, зарплатасын берер, вакытында зәгәтләр молодцы. Рәхмәт алыгы. Дәүләки егете Алмаз Салахетдинов Шагабиев крестьян фермер хуҗалыгына 5 ел элек килгән. Техника иярләү серләрен яхшы белгән яшь механизатор сынатмый, намуслы хезмәт итә. Шагабиев Иннарда менә 4 елдан бирле эшлим. Бүгенге көндә без менә Азимой бодайга чыктык. Чыкканга эшкән инде алар. Чыгышлары бик әйбәт, 50-гә якын чыга.
бик әйбәт кырлар, жаңгырлар жауганчы, исән-сау матур гына җыеп алырга инде убыркыларны. Тырышып чәчкән, тырышып агулар сипкән, тырышып үстердек инде, карап, исән-сау матур гына җыеп алырга инде битебезгә. Түбән Биябашыннан Рәшид Җаббаров 30 елдан артык авыл хуҗалыгы берләшмәсендә эшли. Соңгы елларда Шагабиев крестьян фермер хуҗалыгына килгән. Икмәк язмышы өчен ул улы Рушан белән бергәләп өлеш кертә. Минем исемем Запаров Рәшид. 6-нчы сезон комбайнда эшлим. Быел да моторына шулай җайлап чыгып киттек. Бераз погодалар, жаңгырлар жаугалый да. Ава торган сорт булмады, безнең сортлар әйбәт теге. Тәбәнәк сорт инде, башаклары зур, саламы кичкенә. Шуңа күрә алмаган әйбәт кенә, теге җилләп китә, жаңгыр жауса да куркыныч түгел. Әкренләп шулай эшләп барабыз инде. Шу калганнар бар да әйбәт кебек инде, зарплаталар әйбәт, ашаулар әйбәт. Аннары менә 2 жыл подряд безне жалай тергә алып җирделәр хуҗалар. Алдагы җылны Дубайга бардык, былтыр Египетка барып кайттык шулай матурына жалай итеп. Кыш көне жалай итәбез, җәй көне бераз тырышып эшлибез инде. Рушан Җаббаров Казанда югары белем ала, җәйләрен исә туган җире кырында уздыра. Кулы эшкә ятып тора аның. Мин Казан дәүләт аграр университетының 4нче курсын тәмамладым. Быел менә күнекмә эшләрендә КФК Шагабиев хуҗалыгында зерновой комбайнда эшлим. Инде 2нче ел, барысы да әйбәт, ватылмыйча, исән-сау эшләп торабыз, Аллага шөкер. Суктырган икмәкне түкми-чәчми кырдан ташып тору КАМАЗ шоферларына йөкләнгән. Бар гомерен руль артында уздырган Зөфәр абый Галиуллин да алар арасында. Убыркылар менә башлап җибәрдек, әйбәт бара. Шагабиевка чакыргач, бераз җилләнеп эшләп булышырга дип чыктым әле. Белмим, нормаль икән кулай. Жаңгырлар белән жаугалый да, жаңгыр жаумаган арада электр алырга җитәбез инде, тырышабыз. Менә бүген көн әйбәт әле, Аллага шөкер, бик әйбәт. Хайдар абый Зайнетдинов та хуҗалыкта күптән үз кеше. Кырда да, амбарда да очратабыз аны. Убыркыла бүген көндә 5 комбайн эшләп тора. Бөтенесе үзебезнең район җегетләре матур иттереп кенә. Иртән сол чыкты инде, бераз соңрак башлыйбыз. Озаграк иттереп, кичкә анда сәгать 10-нарда була инде. 27 көнне июлендә чыктык. Беренче көнне матур иттереп ташыдык. Ортача уразай 48 центнер 1 гектарыннан. Матур гына иттереп эшләп барабыз. Шулай ук 2 үзебезнең техника ташып тора связки зерна продуктыга biz реализация алып барабыз, матур иттереп. Складта сол ташыганнар 2 машина ташып тора. Күнгә эшәр дүтәр рейс ясыйлар. Связки нигенә. Җегетләр инде матур гына комбайнерлар да, механизаторлар да матур гына иттереп эшләп баралар. Ашау мәсьәләсе 2 мәртәбә ашатабыз. Читтән машиналардан нанимай иттек. Яңгырга карап, бүген яңгыр яуса, иртәгә аязланып китсә, без аларны иттереп тормыйбыз, тырышабыз тизрәк кенә алырга. Әле тем более быел шундый елда әйтүләре буенча яңгырлы була. Без анарга карап тормыйбыз, тырышабыз тизрәк кенә вакытны әрәм итмичә тизрәк җыеп алуны. Складта тау-тау иелгән бөртекләр һаманда арта бара. Җирдә аунап яткан бер бөртек тә юк. Тырыш хезмәткәрләр лауларны кабул итеп, барысында чисталык пөхтәлек белән чистартып, урнаштырып бара. В поселке городского типа Апастово полным ходом идут дорожные работы. В рамках планового ремонта и благоустройства подрядная организация «Татавтодор» выполняет асфальтирование центральных улиц населенного пункта. Техника и бригады рабочих задействованы на отрезках улиц Мусы-Джалиля, Кооперативной и Ленина. Эти магистрали считаются одним из ключевых в поселке, поэтому их обновление имеет большое значение для местных жителей и транспортной инфраструктуры. Специалисты Татавтодора выполняют комплекс работ по укладке нового дорожного покрытия, чтобы обеспечить ровный и безопасный проезд. В соответствии с графиком на объектах ведется укладка асфальтобетонной смеси.
Ремонт центральных улиц направлен на улучшение облика поселка и комфорта передвижения. Работы продолжаются. Водителей просим учитывать временные ограничения и выбирать пути объезда. Махсус харби операциядан қойткан опас егіті хизмәтен дәвам ите. Опас егіті Раил Сафин махсус харби операциядан қойтып, қабаттан яраткан хизмәтен дәвам ите. Хизмәттәшләре янәшәсендә сызланулары да, үткәннәре дә вакытлыча булса да онытылып тора. Олада городское направлениеларда жарахат алдым. Кулга электе. Кул белән комиссар иттеләр. Раил энергетика киллиятен тәмамлагач берничә ел Казанда хезмәт итә. Аннан районның электр шелтәренә эшкә кайта. Яшь белгечне коллективта бик тиз үз итәләр. Егет 3 ел эшләгәннән соң контракт төзеп, 2024 елның июль аенда үз теләге белән махсус хәрби операциягә китә. 24-нең июлендә контракт төзеп Свалга киттем. И 25-нең июлендә, июль ахырында комиссар иттеләр. И опять-таки кайттым, хәлгә керделәр. Яңа должность согласовать иттеләр. Олдан электромонтер булып распределение булып жүргәндә, урамнарда, баганаларда җирдә егет эшләп. Хәзер менә кайткач хәлгә керделәр. Башка должность согласовать иттеләр. Җылада гына инде. Как говорится, сидящие шперделер. Раилгә алгы сызыкта булырга да, дусларын югалту ачысын татырга да туры килгән. Үзе дә авыр тән җәрәхәтләре алган, катлаулы операцияләр кичергән. Раил Сафин бүген дә дәвалануларын ала. Шул ук вакытта хезмәтенә дә кире кайткан. Хатыным бар. 3 яшьлек кызым бар. Аллаһка шөкер, садикка җиреп тора. Садик мәсьәләсе буенча да администрация булышты. Была бик яхшы инде. Хәлләр семьяда да, эштә дә, в общем да. Опас, Койбыш, Буа, Тәтеш, Кама тамагы районында яшәүчеләр игътибарына. Алтын кул профессиональ тәрәзәләр урнаштыру, югары сыйфатлы материаллар, вакыт белән сыналган технология һәм әлбәттә инде безнең осталарның алтын куллары. Менә ни өчен алтын кул оешмасының пластик тәрәзәләрен сайларга кирәк. Алтын кул, йортыгызның ныклы чыганагы. Телефон 893 93 96 90 91. Сильная Родина начинается с тебя. Хватит сомневаться. Заключи контракт в Татарстане на рекордных условиях. Зарабатывай до 8 миллионов рублей в год и получи 3000 льгот. Успей до окончания действия повышенных выплат. Как дела, мам? Будьте внимательны. Мошенник может забрать самое дорогое, что у вас есть. Ваших родных. При первых каплях дождя или хлопьях снега даже незначительные вещи приобретают большое значение. Не обязательно уменьшаться до размера молекул, чтобы понять, сцепление с дорогой уменьшается. Следите за прогнозом. С первыми признаками непогоды будьте внимательны. Снижайте скорость. Налоговые органы совместно с картотекой.ру представляют маркетплейс «Витрина имущества банкротов». Это онлайн-витрина объявлений о продаже имущества по всей России. В 2024-м проект стартовал в Татарстане. В 2025-м охватил регионы Приволжского федерального округа. В 2026-м к маркетплейсу подключились еще 15 регионов России и город Москва. От готового бизнеса до оборудования. Все в одном месте. Удобная система поиска. Доступ к данным бесплатный и без регистрации. Достоверность подтверждается Росреестром и ГИБДД. Понравился объект? Экспресс-помощь. Услуги агентов. Инвестируй с умом. Полная информация – картотека.ру. Апас арена стадионында физкульт ура зур спорт күңел ачу уены һәм күрше җәйге фестивале кысаларында бию гаилә үсмерләр кичәсе узды. Әлеге чаралар Татарстанда җәй проекты кысаларында оештырылды.
аренага спорт яраткан һәм сәламәт яшәүгә тартылган олысы кешесе килде. Бигрәк тә балалар һәм яшь әниләр күп иде. Шулай ук районның өлкәннәре дә активлык күрсәтте. Сегодня в рамках нашего мероприятия проводится фестиваль Курше, который реализуется при поддержке Раисы нашей республики Рустама Нургалиевича Минниханова. И наш Апатский муниципальный район становится победителем этого гранта уже в 3-й раз, благодаря нашим девочкам, кураторам движения первых, Идрисовой Руме Ринатовне и Хантимировой Гульназ Фаницевне. Посмотрите на них, давайте им поаплодируем, потому что именно они дарят нам такие прекрасные вечера. Всем вам желаем хорошего вечера, хороших эмоций, приятного времяпрепровождения. Надеюсь, вам все понравится. Ждем ваши отзывы. Если вам понравится, будем повторять еще. Рәхмәт, бәйрәм белән сезне. Бию гаилә үсмерләр кичәсен алдынгылар хәрәкәте тәкъдим итте. Кичәнең үзәгендә ялкынлы дискотека иде. Диджей Зиләнең дәртле көйләре һәркемне биергә чакырды. Шулай ук бушлай тәкъдим ителгән күрше коктейле бик тәмле һәм эссе көндә суыну чарасы булды. Һәр почмакта җанлылык күзәтелде. Мауктыргыч остаханәләр яныннан кеше эзелмәде. Биткә, кулга, беләкләргә матур бизәкләр төште. Агачтан брош, магнитлар, алкалар, 3D стикерлар ясалды. Беләзек үрү серләренә дә төшенделәр. Әлбәттә, кичә бүләкләрсез генә узмады. Бәйрәм барышында бушлай лотерея уйнатылды. Катнашучыларга сюрприз әзерләнгән иде. Күрше логотипы төшерелгән кружоклар, алдынгылар хәрәкәте футболкасы, бассейн, боз сарае һәм үзәк кафега сертификатлар отучылар да булды. Бүгін сізге Күрше фестиваль кысаларында һәм бию проекты кысаларында шәп безнең шәп проектыбызны тәкъдим итәбез. Һәр килгән кешегә Күрше коктейле бушлай бирәбез. Әмма сезгә төрле матур кулыгызга бизәкләр ясыйбыз. Әлеге бизәкләрне бетермәүгез кала, чөнки кемгәдер секретный, бик тылсымлы рәсем ясадык. Әлеге кешегә сымыннан бүләгебез булачак. Бәйрәмнең иң күңелле ноктасы күбекле дискотека иде. Балаларның ничек шатлануын, бар дөньяларын онытып уйнауларын, хәтта күбек бәреш уйнауларын күзәтү үзе бер рәхәт. Физкульт ура зур спорт күңел ачу уены кысаларында мастер-класслар, викториналар, төрле мауктыргыч уеннар оештырылды. ГТО нормаларын тапшыручылар да булды. Олысы кешесе бер сафка басып физик күнегүләр ясады. Йөгереп килүчеләр дә булды. Сәләт иҗат үзәге, ЗАГС бүлеге, яшьлек үзәге, район туган якны өйрәнү музее, район үзәк китапханәсе, социаль яклау идарәсе коллективлары, төрле ял чаралары һәм уеннар бүләк итте. Мы очень надеемся, что вам здесь все понравится. Также сегодня Людмила Сергеевна для вас проведет разминку и большую физкультуру, а также Лилия Ильгизаровна проведет флешмоб. Социаль яклау идарәсе когнитив сәләтләр, реакция һәм игътибарга юнәлдерелгән күнегүләр белән уеннар оештырды. Төрле буын вәкилләре, балалар, аларның әти-әниләре, шулай ук өлкәннәр үзләрен сынап карады. Әлеге спорт бәйрәменә районның үзәк китапханәсе коллективы да кушылды. Сәләт иҗат үзәге, ЗАГС бүлеге, яшьлек үзәге остаханәләре яныннан кеше эзелмәде. Алар кул эшләре буенча төрле остаханәләр оештырды. Шулай итеп райондашлар җәйге бер кичне әнә шулай күңелле уздырды һәм сәламәт яшәү рәвешенә багышлады. Зарланмый, сагышка, абынмый, ялгышка, рәхмәт әйтеп яши язмышка. Зарланмый, сагышка, абынмый, ялгышка, рәхмәт әйтеп яши язмышка. Хөрмәтле райондашлар, бүгенге тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Мин исә сезнең белән сау булашам. Бар эшләрегездә уң булсын. Исәнлектә күрешик. Апас хәбәрләре.